Шулай итеп, башкала урамнары бүген гармун моңына көмелде. Бар районнардан җыелган 300 кеше оста уйнаучылар парадка чыкты. Быел бу гади чыгышлар түгел, яңалык интерактив мәйданчыклар. Урам сайын тукталыш сайын узып баручыларны биетәләр. Аларга Радик Гыймаев та кушылды. Россиянең 17 төбәге 300-дән артык гармунчы. Хәзер без егетләр белән парадка кузгалдык. Башкаланың тарихи җирлекләре буенча узачакбыз. Әлбәттә, интерактив мәйданчыклар да каралган. Халыкны биетәбез, җырлатабыз. Бәйрәм булгач, бәйрәмчә булсын. Йөзләп гармунчы хәзер Муса Җәлил һәйкәле янында халыкны биетеп һәм уйнатып калды. Икенче интерактив мәйданчык ул Фәннәр академиясе каршындагы мәйдан. Монда да бик күңелле рух хөкем сөрә. Yaşaklar işkence, yaşagandan sayın yaşası kile, көңілді бигрәк бара. Ничә сәгать уйный аласыз бер туктамый? Туктамый шама. Ну, бер сәгать дибегем. Төп мәйдан Камал театры каршына барып җиткәнче гармунчыларга Родина кинотеатры Шаляпин һәйкәле янында да биргә теләүчеләр кушылды. Мәдәният министрына кадәр тыпырдата. Апа җаным, әйтегез әле, гармунчыларга гашык булган юкмы яшь чакта? Минем бар. Мин бик җырларга яратам. Столько гармонистов мы никогда не видели. Кабан күле буенда исә уйнагыз гармуннар бәйрәме җай гына бөтен Россия түгәрәк уен фестиваленә кушылып китте. Радик Гыймаев, Александр Лобанов, Яңагыз.